Сәлем дусларым. Һәммәгезгә дә уңышлы матур көннәр. Кулымда нәрсә дисәгез, бу Powerbank соллы гына, авыр гына телефонны зарядкалый торган. Ерак араларда сәфәр вакытында алыштыргысыз бик кирәкле әйбер. Һәм инде менә шундый җиңел генә, уңайлы гына велошлем алдым бит әле. Әлбәттә инде аңлагансыздыр, тойгансыздыр дуслар, ерак сәфәргә янә дә җыенам. Ул да булса Төркиягә. Үземнең күптәнге хыялымны, Төркиядәге татар авыллары буенча сәяхәтемне дусларым әйткәнчә, танышларым әйткәнчә бик кызыклы проектны тормышка ашырырга исәп дуслар, инде артка юл юк, билет алынган Төркиягә, гариза язылган отпускага, шулай булгач сәфәргә хәерле юллар сезнең дугагызда. Алдан ук миңа ярдәм итүчеләргә, киңәш бирүчеләргә, фикерләшүчеләргә, ярдәм итәргә теләүчеләргә зур рәхмәтемне белдерәм. Төркиядәге милләттәшләремә үземнең бүләкләремне, китапларымны илтергә, аларның тормыш юллары белән, аларның хәятләре, тормышлары белән танышырга исәп, андагы мәчетләрдә булырга, бергәләп бүгенге без киләчәгебез өчен матур изге дугалар кылырга исәбем бар дуслар. Минем юлдашым булырга теләсәгез, инде ВКонтактеда, Ютубта минем видеоларым белән танышып бара алырсыз. Миннән аерылмаска тырышыгыз дуслар. Сезнең хәер дугагызда бергә булыйк, хәерле юллар һәм Төркиянең биек тауларын кичәргә. Әнә инде минем кичкенә генә артымда җыйнак кына велосипедым әзер, җыелган, тупланган. Әнә шундый таулар безне көтә, әнә шундый юллар безне көтә. Бергә булыйк дуслар, аерылмагыз.